Хәлил ага Әбҗәлилов уйнады бит инде Хуҗа Насретдинне. Бөек артистыбыз безнең. Бөтен бөтен рольләрендә бөек артист. Моннан бер артистыбыз дә яшәп иде. Инде Равил дә уйнап карады. Карады диде. Мин уйнап карамадым, мин уйнадым. Мин аны Хәлил агадан күбрәк уйнадым. Безнең ул бик еш барды. Элек бит айга бер генә бармыйдыр иде. Җидешәр чыккач, җидешәр, сигезәр мәртәбә барадыр иде спектакль. Менә мин хәтерлим, шушы мин Хуҗа Насретдинне чыккач, Чаллыга бардык та, Чаллыда 5 көндә 7 тапкыр уйнап кайттык без аны. Шундый ни карады дигәннән. Ул теге ни карагач, карады гына булгач, ул уйный алмаган булып чыга бит. Мин уйнадым, ул әлбәттә ни булмагандыр. Хәлил ага булмаган. Мин Хәлил аганы түгел, Касыйм Шамилне дә ул рольдә күрдем. Шунысын да әйтеп китик.